Кайбер исемләр безгә бүген генә кайта башлады. Менә без әле бу елны Нигмат Куратның китапларын чыгара башладык. Безнең өчен бу ачыш, Төркиядә инде ул танылган тарихчы. Әлбәттә, Садри Максуди кайтты, Рашид Арат, Зәки Вәлиди, Гаяз Исхаки. Бу бөек төркем, бу зур шәхесләр. Шулар арасында Йосыф Акчура инде беренче йолдыз кебек менә тора. Ул инде сәясәтче дә, тарихчы да, бөтен яктан. Ул Акчура Симбирli bir Tatar olsa da bizning de şahsimiz. Çünkü Akçura bizning Türkiye Cumhuriyeti'nin, Respublikası'nın fikri negiz salışılarından birisi. Аның менә тормыш еллары туры килә бик кызык чорга, дәвергә. Зур үзгәрешләр чорында яши. 9 гасырның ахырында төрки халыклар Османлы империясендә булсын, Рус империясендә булсын, алар бер феодаль, ярым феодаль патриархаль җәмгыять булып яшиләр. Феодаль җәмгыятьтә халыклар милләт буларак түгел, ә этнослар буларак яшиләр. Хәтта аларның исемнәре дә этнос белән бәйле булмаган. Милләт төшенчәсен беренчеләрдән булып Юсуф Акчура кертә башлады төрк дөньясына. Аның фикере шундый иде: милләт нәрсә ул һәм татарлар нинди милләт дигәндә. Татарны ул санаган Россия күләмендәге зур төрки милләтнең бер өлеше итте иң башта. Аннары ул дигән болай: татарлар ул үз бердәм ниндидер территориясе булмаган бер милләт. Һәм 14 елда ул болай дигән: милләт ул тарихи килеп чыгышы, теле һәм гореф-гадәтләре нигезендә корылган җәмгыять. Менә аның формулировкасы, билгеләмәсе менә шундый иде 14 елда. Onun Üç Tarzı Siyaset isimli eseri hemme kişi tarafından yaratılmadı. Hemme kişi onu huplamadı. Çünkü o birinci 1904 yılında da Türk gazetesinde basılıp çıktığında baytak tenkitlerge de duçar oldu. Çünkü onun Osmanlı'nı yok ittiği gibi bir kararı var diyen bir netice çıktı. Şu sebeple şimdi malum Türkiye'de de bugün türlüce kararlar var. Yusuf Akçura'nın Üç Tarzı Siyaset eseri İnkibinde 5-6 mertebe basılıp çıktı. Şulay bu raportu şu basılıp çıktı. Onun tarih turundaki eserlerinde basılı. Yani Yusuf Akçura'nı unutturup bulmuyor. Çünkü bu Türk medeniyetine, Türk siyasetine zor ilişki bir şahıs. Min anı Tatarlar içinde, Türkler içinde en mühim, en altın ve ideologlardan biri deyip hesaplıyorum.